Юраты зашичмайялым. Будо, иркалым. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшыру татар халқының бүйік юлбашчысы, язучы, публицист, җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе Гаяз Исхакыйның тормышы, милләт үсешенә керткән өлеше һәм иҗади мирасы хакында. Гаяз Исхакый 1878 елның 22 февралендә Казан губернасы Чистай өязе Яуширмә авылында мулла гаиләсендә дөньяга килә. Әтисе Гыйлаҗдин хәзрәт тирә-юньдә танылган дин эшлеклесе. Әнисе Камәрия абыстай шулай ук дини гаиләдән чыккан затлы нәселле ханым була. Мөхәммәд Гаяз әти-әнисе өчен аеруча да көтеп алынган кадерле бала. 5 яшеннән укырга, язарга өйрәнә, татар, гарәп, фарсы телендәге китапларны укый. Башлангыч белемне туган авылы Яуширмәдә ала. Ә инде 12 яшендә аны Чистай мәдрәсәсенә бирәләр. Тумыштан сәләтле, максатчан, зур ихтыяр көченә ия булган егетне әлеге уку йортына канәгатьләндерә алмый әлбәттә. 3 ел укыганнан соң 1893 елда Мөхәммәд Гаяз әтисе рөхсәте белән аны ташлап китә һәм Казанга килеп Күлбуе мәдрәсәсенә урнаша. Бу мәдрәсәдә Мөхәммәд Гаяз иң алдынгы шәкертләрнең берсе булып санала. 1898 елның көзеннән 1902 елга кадәр Мөхәммәд Гаяз Казандагы укытучылар мәктәбендә укый. Бу уку йорты яшь Исхакыйны бөтенләй яңа бер дөньяга алып керә. Аның мәдәни һәм сәяси карашларына көчле йогынты ясый. Интеллекты формалашуда гаять зур роль уйный. Табигать һәм гуманитар фәннәрне ныклап үзләштерүдән тыш ул рус һәм Европа әдәбиятын өйрәнә. Сәясәт, фәлсәфә өлкәсенә караган китапларны күп укый. Булачак әдип Максим Горький әсәрләрен даими укып бара. Укытучылар мәктәбендә укыганда ул русчадан татарчага әдәби тәрҗемә иҗатын башлап җибәрә. Аның тәрҗемәсендә Александр Пушкинның «Капитан кызы», Николай Гогольның «Борынгы алпавытлар» повестьлары гасыр башында басылып чыга. 1905 елда революция ташкыннары Казанга да килеп җитә. Аның вакыйгаларында актив катнашкан Гаяз Исхакый жандармерия күзәтү астына эләгә. Шул чакта әдипнең журналистлык эшчәнлеге башлана. 1905 елның көзендә аны Казан мөхбире газетасына эшкә чакыралар. Бу бик кызыклы тәкъдим булса да, Исхакый үз газетасын булдыруны кирәк саный. Шулай итеп, 1906 елның 18 маеннан Таң йолдызы газетасы чыга башлый. Гаяз Исхакый аның фактик мөхәррире, идеологы, юнәлеш бирүчесе була. Гаяз ага Исхакыйның әсәрләре бүгенге көндә дә актуальлеген югалтмый. Кәбир Бәкер дә үз чорында татар тормышын тәмам белгән. Шуны күңелдәгечә яза да алган бер кешебез булса, ул Гаяз әфәндедер дигән. Гаяз Исхакый иҗаты бүген дә бик кирәкле иҗат. Менә без аны өйрәнәбез. 15 томлыгын чыгардык, укучыларга тәкъдим иттек. Ул томнар укучылар кулына күчеп биттеләр. Гомумән, Гаяз Исхакыйның исеме һәм иҗаты кайту, ул бездә әдәбиятка карата өр-яңа караш, өр-яңа мөнәсәбәт тудырды, ягъни татар әдәбиятын өр-яңадан ачу булды. Аны киң дөньяга таныту булды. Гаяз аганың әсәрләре әдәби байлык ролен генә үтәми, җәмгыятьне анализлый, кеше мөнәсәбәтләрен өйрәнә, яхшылык белән явызлык, хаклык һәм хаксызлык, олы җанлылык ва түбәнлек төшенчәләрен аңлата. Аның иң төп публицистик әсәрләреннән берсе 200 елдан соң инхирас. Ул анда безнең халыкның менә шул дәрәҗәдә артта калуына сәбәп булган мисалларны китерә. Менә ни өчен шулай? Чөнки без татарлар дөньяви белгечлекләрне, дөньяви фәннәрне укымыйбыз. Без бер эшебезне башлыйбыз да, аны ахырга кадәр җиткермичә ташлыйбыз. Без үзебезнең балаларыбыз өчен чын мәгънәсендәге мәктәпләр булдырмыйбыз һәм башкалар. Менә булар барысы да дөрес.
Әсәрләренең һәммәсендә дә тормышны, хакыйкатьне, халыкның уй-хисләрен ничек бар шул көй сурәтләгән. Әдәбиятыбызда халыкчы инкыйлабчы агымын барлыкка китерүдә дә төп рольне уйнаган. Публицистикасында әлеге 200 елдан соң инкыйраз дигән хезмәте аның шул кадәр зур әһәмияткә ия булды. Менә без 20нче йөзбашы татар әдәбияты үсеше тиз булды дип әйтәбез. 12 ел эчендә шул кадәр югарлыкка ирешелде. Анда Фатих Амирхан, Габдулла Тукай, Галимҗан Ибраһимовлар, Сагыйд Рәмиев, Дәрдемәндләр шушылай бит. Ни өчен шулай? Чөнки Гаяз Исхакыйның әлеге әсәре безнең иҗади шәхесләребезгә этәргеч бирделәр. Икенче сәбәбе аның әсәрләренең бүген дә шушылай яратып укылуында. Аңлавыгызча, Гаяз Исхакый үзеннән соң килгән каләмчеләр буынына маяк та, үрнәк тә, туры юл күрсәтүче ролен дә үтәгән. Шуңа да Исхакыйның исеме инкыйраз сүзе белән янәшә атлыйлар. Гаяз Исхакый халкыбызның рухи тормышында һәм мәдәни тарихында тирән эз калдырган олы шәхес. Ул җәмәгать эшлеклесе халкыбызның киләчәге турында уйлап иҗат иткән әдип тә, милли азатлык хәрәкәтенә үзенең зур өлешен керткән көрәшче дә. Ул халкыбыз өчен борчылып, туктаусыз эзләнә һәм шул эзләнүләрнең нәтиҗәсе итеп мәңгелек әсәрләр иҗат итә. Шул иҗаты һәм көрәше язучыны сөргөнгә дә илтә. Тик аның көчле рухын төрмәләр, сөргеннәр генә сындыра алмый. Хаксызга рәнҗетелеп, гомеренең күп өлешен туган иленнән, туган халкыннан читтә үткәрсә дә, ул соңгы сулышнача татарлыгын саклап кала, милләтенең киләчәген кайгыртып яши. Ул милләтебезне уяткан, күтәргән кеше. Ул безне телли иткән, караңгыдан яктыга чыгарган шәхес. Ул инкыйразның, ягъни бетүнең нәрсә икәнен аңлаткан әдип, дигән Габдулла Тукай. Ярты гасырдан артык гомерен милләтенә багышлаган әдипнең әсәрләре вакытлар үтү белән халкыбызга кире әйләнеп кайтты. Бу аларның үлемсез булуы хакында сөйли. Академик Флюн Мусин сүзләре белән әйтсәк, Исхакый милләтнең рухындагы һәм тәнендәге ауру ныкталарны тиз күреп алды. Аларга дөрес диагноз куйды һәм туган халкын төрле яклап сауыктыру юлларын күрсәтә белде. Алай гына да түгел, татарны милләт буларак саклап калу һәм яшәтү аның тормыш максатына әверелә. Үлемсезлегенең сире дә шундадыр. Татарлар тормышына шактый зур йогынты ясаган сәяси вакыйгаларның берсе бөтен Россия мөселманнар съезды. Гаяз Исхакый аны әзерләүдә һәм үткәрүдә дә актив катнаша. Съезд 1917 елның 1-11 майында Мәскәүдә уздырыла. Анда Россиянең төрле төбәкләреннән килгән 1000-гә якын делегат катнаша. Корылтайда төп докладларның берсен Гаяз Исхакый ясый. Ул безнең юлыбыз дип атала һәм соңыннан басылып та чыга. Исхакый бер төркем әсәрләрендә милләтне инкыйраздан саклап калу өчен укучының игътибарын халыкның милли яшәешенә, милли күркәм гореф-гадәтләренә, йолаларына юнәлтә. Татарга гына хас булган милли традиция һәм гореф-гадәтләрне уңышлы чагылдырган Сөннәтче бабай һәм Остазбикә әсәрләре әле дә әдәбиятыбызның гүзәл үрнәкләре булып тора. Гаяз Исхакый иҗаты бүгенге көндә фәнни яктан өйрәнелүен, тикшерелүен дәвам итә. Без булып кайткан фәнни-гамәли семинар моның ачык мисалы. Менә инде 3нче ел Фәннәр академиясе тарафыннан парадигмалар алмашыну шартларында татар белеме дигән зур конференция оештырыла. Быел бу конференция Гаяз Исхакыйның 145 ел тулу уңайыннан уздырыла. Һәм менә узган ел без Галимҗан Ибраһимовның 135 ел тулуы белән бәйле бу конференцияны уздырдык. Инде менә бу бик әйбәт традициягә әйләнә. Шулай итеп, бу конференцияны ниндидер зур классикларыбыз, олы улпат галимнәр һәм әдипләребезнең юбилейларына багышлап уздыру. Исхакый иҗат иткән әсәрләрнең саны 50-гә җитә. Аларның күбесе 20нче гасыр башыннан алып Октябрь инкыйлабына кадәр язылган. Инде без һәрбер елны мондый конференцияларга ике телдә басмалар әзерлибез. Рус һәм татар телендә. Менә быел без Гаяз Исхакыйның
Milli Kuvvetler Bardır ismi aslında şunday mene kitap çıkardık. Bu kitapka adibimizin türlü yıllarda Rusya'da hem mühacirlikte yazılgan til, edebiyat, sanat, tarih meselelerine bağışlanan hizmetler kirdi. Исхакый әсәрләренең теле кагыйдә буларак бик җитди. Әмма урынына карап язучы җыр төрле булып та китә. Мәзәк сүз дә куллана. Әйтергә кирәк, татар укучысы бу хезмәтләр белән хәбәрдар булса да, билгеле ки, Гаяз Исхакыйның 2000 елларда зур күләмле 15 томлык басма чыкканы. Ләкин рус телле укучысы өчен бу исем, Гаяз Исхакый исеме әле бик үк мәгълүм түгел. Шуңа күрә менә мондый ике телдәге басмалар миңа калса бик кирәкле басмалар, чөнки без бу басмалар белән татар мәдәнияте турында, татар әдәбияты турында, татар тарихы турында һәм инде билгеле татар классикларыбыз турында мәгълүматны бөтен рус телле дөньяга да таратабыз. Бу китапны Русиянең төрле төбәкләрдә яшәүче татарлар да, руслар да, башка милләт вәкилләре дә укып, алып, таныша ала. Гаяз Исхакый реалиста. Галимҗан Ибраһимов та әдәбият мәйданында иң шәүкәт илә иң бөек урында реалист Гаяз әфәнде тора. Бу мөхтәрәм зат татар әдәбиятына башлап реализм кертүче иде дигән. 20-нче йөз татар матбугатын Гаяз Исхакыйдан башка күз алдына да китереп булмый. Аның исеме, әсәрләре, гомумән эшчәнлеге милли дөньяда әйдәп баручы көч вазифасын үтәгән. Җамал Вәлиди Вакыт газетасында басылган бер мәкаләсендә булай дип яза. Гаяз исеме һич шөбһәсез татар әдәбияты, татар поэзиясының мәркәзендә тора. Шул зат хәзер татар әдәбиятында иң ачык, иң сөемле бер шәхес булып күренә. Моның белән килешми мөмкин түгел. Гаяз ага татарның сирәк очрый торган бөек таланты, милли әдәбиятның классигы һәм горурлыгы. Аның әдәби мирасында озак вакытлар колониаль хәлдә яшәгән халыкның уянуы, киң мәйданга чыгуы, азатлык өчен көрәш юлында җиңү югалтулары максат омтылышлары чагыла. Халык, милләт язмышы турында уйланганда, Гаяз Исхакый еш кына хатын-кыз мәсьәләсенә мөрәҗәгать итә. Татар халкының милли язмышын хатын-кыз язмышы белән аерылгысыз дип саный. Бу мәсьәләне татар әдәбиятының иң мөһим проблемаларыннан берсе итеп күтәрә. Хатын-кыз бәхетен ирген яктырткан Кәләпүрче кыз, Теләнче кызы, Зөләйха әсәрләре моның ачык мисалы. Гаяз Исхакыйның тормыш һәм иҗат юлы милли театр сәнгате белән дә тыгыз бәйләнгән. Уфа шәһәрендә 1906 елның 21 апрелендә татар телендә халык алдында уйналган беренче спектакль Гаяз әфәнденең «Өч хатын берлән тормыш» әсәре була. Бүгенге көндә дә автор татар театрларының афишаларын тулыландырып тора. Әсәрләрнең һаман да көн кадагындагы проблемаларны яктыртуы белән шак каттыра. Шагыйрь Сәгыйть Рәмиев белән Нәшир Габдрахман Хусәйнов 1907 елда бер мәкаләдә булай дип язалар. Гаяз әфәнде кебек сирәк бер әдипнең, Гаяз әфәнде кебек сирәк бер мөхәррирнең һәм Гаяз әфәнде кебек сирәк бер кешенең һәрвакыт бар булып торуы безнең татар халкы өчен минут саен кирәк. Яшә халык, яшә Гаяз әфәнде. Гаяз Исхакый 1954 елның 22 июлендә Әнкарада вафат була. Исемен алтын хәрефләр белән мәңгелеккә тарих битләренә язып калдыра. Төркиягә барган милләттәшләребез аның каберенә чәчәк бәйләме салуны матур бер гадәткә әверелдерде. Халык бәхете өчен көрәшеп, шушы юлда гаять күп кыенлыклар күреп яшәгән олы әдибен, күренекле җәмәгать эшлеклесен милләт онытмай. Гаяз Исхакыйның туган авылы Яуширмә дә бөек әдиби хатирәләрен кадерләп саклый. Гаяз Исхакыйның иҗатын өйрәнү, мирасын халыкка кайтару өстендә без бик зур эшләр башкарабыз. Бу эшләребез безнең 90-91 елларда башланып китте дисәм дә ялгышмам. Чөнки 1993 елда Яуширмә авылында Гаяз Исхакый мәдәният йортында Гаяз Исхакыйның музее ачылды.
кичкенә генә музей, һәм шушы музейда бик күп көч куючы кеше ул Ясира апа Вәлиева иде. Ул фәнни хезмәткәр булып эшләде, һәм менә аның аша без инде төрле галимнәр белән элемтәгә кирдек, һәм иң беренче чиратта галимә Лена апа Гайнановага хатлар яздык. Лена апа аша музей өчен шактый материаллар тупланган. Алар яшь буын да бөек әдәбиятчының иҗатын өйрәнсен өчен этәргеч булып тора. Тагын без бүгенге көндә Ташкентта Гаяз Исакиның кыз туганы Гайнил Мәрзиянең кызы Симбик апа Шәрипова белән дә элемтәдә торабыз. Аннан килгән хатлар бүгенге көндә Яуширмә мәктәбендә саклана, һәм шулай ук Гаяз Исаки музеенда саклана. Лилия Марсель кызы Гаяз Исхакый музеенда 9 ел фәнни хезмәткәр булып эшләгән. Шуңа да ул аның күңеленә аеруча да якын. Һәм әледән әле шулай ук Яуширмә авылында да Гаяз Исаки укулары моңа кадәр үткәрелеп килде. Ләкин бүгенге көндә Гаяз Исакиның музеена ремонт кирәк. Һәм мин менә бүген чын күңелемнән бүтән татар халкына мөрәҗәгать итәсем килә. Гаяз Исакиның музеен без ничек тә саклап калыйк. Чөнки милләтебез яшәсә, Гаяз Исаки да яши. Ә милләтебез бетсә, димәк безнең язучыларыбыз да бетәчәк. Зәңгәр экраннар аша Лилия ханымның мөрәҗәгате бар татар халкына ишетелсен иде. Гаяз Исхакый иҗаты да, музее да мәңге яшәсен. Туган авылым минем Яуширмәм, сиңа булган хисне яшермәм. Исхакыең, ике героең белән данлы булдың минем Яуширмәм. Яраттам мин туган авылымның табигатен, суын, чишмәсен, болыннарда үскән чәчкәләрен, кырларында үскән икмәген. Яраттам мин туган авылымның саф чишмәле суын ичәргә, бала чагым хатирәсен тоеп, телимен мин матур яшәргә. Өммәтем татар дип җаның аттың, Мөхәммәд Гаяз. Халкыңны үзеңнән артык яратып китердең яз. Милләт, әдәбият, мәгърифәт дип яшәдең кыеп, үлемсез классик мирас калдырдың халкыңны сөеп. Гаяз Исхакыйның безгә васыят итеп калдырган сүзләре бүген бигрәк тә кадерле. Әгәр тәрәккый итик дисәк, һәммәбез милләтнең иң кирәкле эшенә тотыныйк, һәм шундый кешеләргә ярдәм итешик. Бармыз бергә бер юл берлән хәрәкәт итик. Тырышыйк, авырлыклар күтәрик, бер нәрсәмезне дә кызганмыйк, ди Гаяз ага. Бу сүзләрне милли девиз итеп алырга була сыман. Шушының белән тапшыуыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар халкының бөек юлбашчысы, язучы, публицист, җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе Гаяз Исхакыйның тормышы, милләт үсешенә керткән өлеше һәм иҗади мирасы хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тенҗе петмейн. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм һәм кәмнең теле.